Gelen bilen. Rahmet o. Әдеміз қайты. Oşusu kilek. Ара никадәр ерак булмасын, туган нигез кадерле. Бу юлы балалар әниләр көне белән котлау өчен генә түгел, ил башлыгыннан дәрәҗәле исем алу хөрмәтенә дә кайтканнар. Балтач районы Пыжмара авылында яшәүче Мөхәррәмовлар 15 бала үстерә. 9 малай, 6 кыз. Хәзер 6 килен, кияү, 10 онык та бар. Балалар кайткан җиргә ашта әзер. Күп пешергә туры киләдер инде, әйме? Төрле вакытта олар кайтса күбрәк пешәсең, олар булмаган әзрәк пешәбез инде. Яннарында хәзер эш сабыйлары, калганнары Казанда, инде үз гаиләләрен корып яшиләр. Берәм-берәм булса да кайтсалар, чын бәхет. Зур гаилә байлыкмы ул ничә беләсез? Зур гаилә икенче төрле инде. Бу кичкә әйтәбез, хәзер бала шәгүрә калды, иде бер яме икенче төрле. Дау гаилә белән икенче төрле ямдырак. Не аны олай итеп алып кайтырбыз дип уйламаган, шул. Туасы җаннар баганыр, Ходай бирде, без алып кайттык инде. Алар үзләре тәртипле булдылар инде. Мондый авырлыклар китермәделәр дә инде алар безгә. Аллаһка шөкер. Сәнгенә булсыннар инде. Бергә эштә тизрәк бара, гаилә үз традицияләрен саклый. Жума көне икенче этаж, беренче этаж дип без шутлыйбыз. Һәрбер кеше әйтәбез бер-беребезгә кайсы җирне без җиттерәбез. Потом әни карап чыган чиста бу, чиста түгелме? Бу гаиләдә һәр баланы якын күреп, 15-нә дә игътибар җиткерә алганнар. Әни ярата ул без беләбез. Без ул тигез ярата һәрбер баланы. Әти дә әни дә шулай тигез ярата ул без бер-беребезне. Нәрсәгә тыйла белән ярата? Ну, килеп кушаклый ул үзеннән бер заман. Теге көтүп тә тормыйсың, килеп кушаклый. Әти килеп кушаклый. Юратам дигән сүздән дә тормый инде. Мин күбрәк кухня ягында инде ашарга пешерү, әни янында күбрәк мин. Һәр баланың үз һөнәре, кайсы янгын сүндерүче, кайсы эшмәкәр, төзүче, тракторчы, шәфкать туташы, кайсы әле студент, мәктәп укучысы, аларны хезмәт сөючәнлек берләштерә. Әтиләре шулай өйрәткән. Минем әтинем 3 трактор һәм 1 комбайны бар. Миндә комбайнда йөргә яратам, һәм тракторда. Атнага 2 көн булабыз инде иде. Кулдан килгән бөтен эш булышы инде әтигә. Зур гаилә яхшымы соң? Яхшы инде. Плюслары күп тоже. Нинди плюслары бар? Ник эшләгәндә әти айта, син эшлисең инде. Хезмәт кешене шәхес итә ди гаилә башлыгы. Балаларны да шулай тәрбияли. Әйдә, сыйла баштабыз. Хезмәт көч бирәдер инде ул. Аларның кутасы бар иш дип уйлыйсың да. Нәрсә уйларга вакыт калмый инде. Хәбир Мөхәррәмов атказанган механизатор, 38 ел тракторда, комбайнда, тормыш иптәше Алсу ел хатын-кызы республика конкурсында җиңүче. Владимир Путинның аларга ата-ана даны орденын тапшырасын белгәч, тагын да сөйнәләр. Һәр бүләк күңел җылысын саклый. Медальне Рөстәм Миннеханов лично үзе тапшырды. Кремльдә алды мине моны. Кулын үзен итәрәйди. Улыларны кадерләү, бер-береңә ярдәмләшеп яшәү тату гаиләнең сире шунда. Аларны пандемиядә аермый. 15 бала белән дә видеолемтә аша аралашып торалар. Баладан кайта. Гел бергә Аллаһка шөкер. Карантин вакытында гел шайсы яшәйдек. Балалар үзләре яталар мин. Аллаһка шөкер. Әтигә әйтеп торалар. Мишекләп тәтәбә кайсы вакытта дигән сыйна бит инде. Нинди генә фәлсәфи сорау бирсәң дә, гаилә башлыгы гади җавап таба белә. Мөхәррәмовларның фәлсәфәгә бирелергә артык сүзгә вакытлары юк. 15 баланы аякка бастыру өчен һәр даим хезмәттә булырга кирәк. Ә эш турында онытканнарның шундук исенә төшерәләр. Көндә кояш балкып көлеп тормас, шатлыгы ачмас көндә кышагын, ялгызлыкта туңып ишемәскә, сүндермәгез гаилә ушагын. Балтач районыннан Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.